Муса Җәлил, бер үгет. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне, Киң күкрәкле, тимер бәдәнле. Тик күрәсе иде эше белән Кеше булган иң чын адәмне. Кем сокланмас көчкә, тимер сынса, Кем су чыкса, баскан эзеннән. Тик ни файда, көчең филдәй булып, Эшең булса, чүп-чүп тезеннән. Эзе калсын керсез намусыңның, Ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән горурланма, Кешелегең белән горурлан. Син яшәвең җирдә файдасыз бер Түмгәк булып тигез урында. Янып калсын гомерең маяк булып, Утта үзеңнән соң килгән буынга. Утта булган балчык кире купмас, Эштә булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас, Кабереңне эзне суытмас.